Виниса Фаттахова. Ғазизлерден ғазиз әнкейлер. Гүзел Яппарова оқый. Суғыш вақыты. Ішке яраған бар кіші бір қораңғыдан екінші қораңғыға хәтлі іште. Башта мине бишекні бәлекей орбаға салып, әнкейім үзі білен ураққа йөрткән. Соңрак инде сырған юрғанға төріп, көтәріп, ясліге илтәләр иде. Бұтқа булса да ашап тұрырмын, ясліге илтмәгіз, дип юл буя йылы идең, дип сөйләгәне исемдән кәйнең. Бір күнне сәкедә аш ішіп отырабыз. Безнең яқта аш ашыйбыз түгел, аш эчәбез диләр. Умачлы аш инде бу, солы оныннан. Умашның кылчыгы кадала тамакка. Мин шул умачларны йота алмагач, төкереп әнкәй күрмәсен дип артка ташлап утырам. Шушы вакытта председатель килеп кермәсенме? Һәм миңа: "Кызым, ник ипи ашамыйсың?" ди. Аңласагыз, ул бу сорауны юкка гына бирми инде. Әнкәйем соңыннан: "Нишләргә дә белмәдем. Өскә эссе су сиптеләрмени? Бәхеткә каршы синең күзләреңне тутырып карадың да, бер сүз дә эндәшмәдең", дип сөйли иде. Ниһаят сугыш туктады. Сугыш беткәндә миңа 3 яш ярым булса да, ул шатлыклы көнне хәтерләмим ни өчендер. Бәлки әнкәйем сөенмәгәндер дә, чөнки әткәйем 26 гына яшендә сугыш яланында мәңгелеккә ятып калган. Сугыш бетсә дә, интегүләр, җафа чигүләр бик озакка барды. Ерак бабай сугыштан исән-имин кайтты. Инәкәй, әнкәйемнең әнисе, мин аны бәләкәйдән үк инәкәй дидем. Әнкәйнең 2 сеңлесе, мин шактый ишле булганбыз. Ашарга юк. Ул бер ындыр бәрәңге ничә кешегә ярты елга көчкә җитә. Шуннан инде әнкәй белән икәүләп әткәйем авылына, әтәйгә күчеп китәргә карар кылдык. Анда безнең кечкенә өебез бар иде. Әтәйгә күчкәч, әнкәй иң башта ындыр тирәли ур казыды. Киртәләр, коймалар корырлык хәл юк инде ул. Әнкәй ур казый, мин карап утырам. "И, әнкәй, дөньяны көтәбез инде без", дип әйтәм икән. Ул елларда сабын юк, мунча юк, сирәк кенә кешенекен ягабыз. Өскә ябынырга инәкәйем суккан бер кат җәймә. Язын бәрәңге утырттык. Ашбыз, ашыйсы килә. Әнкәй мин бик үтенеп сорагач, бераз гына бәрәңге чыгып алды. Бәрәңге дип инде борчактан чак кына зуррактыр. Пешереп ашаган идек, агуландык. Ул кысабыз, ул башыбыз әйләнә. Күрше апаларның сыйыры бар, алар безгә сөттер, каймактыр биргәлиләр. Азрак хәл кирип китә иде. Шулай бер көнне әнкәй каядыр китте. Мин тышка чыккан идем, керәм дисәм, ишек ачылмый гына бит. Кояшлы, үзе салкын көн. Аякка кияргә юк. Кар өстеннән ялан аяк йөгерәм. Аяклар туңды. Әнкәйне эзләп йөгердем күршеләргә. Әнкәй аларга кермәгән. Аннан 3 өй аркылы Насыйха апаларга йөгердем. Ярый әле әнкәй аларда иде. "Нигә килдең?" дип тиргәп тә алды. Аннан инде мине күтәреп алды да кайтып киттек. Бер җәйне тирес кирпиче суккан булдык. Аларны да урлап алып киткәннәр. Ягарга бер нәрсә юк, бик еладык инде ул кирпичләр өчен. Урман бар, әмма чыбыгына да тидермиләр. Әнкәйем бер бәйләм чыбык җыйган да алып кайтып килә икән. Урманчы күреп, шуны да алып калган. Шуңа кыш көннәре икешәр гаилә берләшеп яши идек. Әнкәй көндез эштә, төнлә аны кәнсәләрдә дежурга торырга, ягъни кеше куарга чакыралар. Бурыч түләргә кирәклеген әйтеп йөрергә кушалар. Һәр кем заем түләргә тиеш, йон, йомырка, сөт, налог, тагын нәрсәләрдер. Мин инде бер үзем калам, ул 5-6 яшьләрдә булганмындыр. Әнкәй еш кына шулай дип искә ала иде. Ишекне биклим дә, тәрәзә янына килеп тыңлап торам. Ә син бисмиллаһир-рахман дип тәрәзәдән тәрәзәгә йөрисең, ди торган иде. Әнкәйем гел, минем иң этләнеп торган чагым әтәйдә булды дип сөйли иде. Ә интегәсе чаклар әле алда булган икән. Ашарга юк, ягарга юк, кияргә юк, бер кат ситсы күлмәк, ул да ничә ямаулы. Үлән, тоз, су. Шул иде ашаган бер ашыбыз. Шулай бер көнне бушка киемнәр өләшеп йөриләр, американнар ярдәм җибәргән диләр. "Кызыма да бирегез әле" дип сорый әнкәй. "Бригадир бирдертмәскә әйтә, икенче килгәндә бирербез", дип бытырдай.
Аны тыңламадылар, бирделәр. Бер башлык та бирделәр әле тагын. Инде аңа сөенүем, рәхмәтләр укуым, тегеләрнең хушы китте. Шушы бәләкәй генә бала ничек шулай сөйли теләкләр тели белә дип. Ә бер көнне яңгыр коеп ява. Ашарга кирәк бит инде. Киттем үлән җыярга. Алабута эзләргә. Манмасу булып чыланып кайттым. Әнкәй төшкелеккә кайтып үләнне турырга гына утырган иде, бригадир абзый килеп керде. Ул ошый дип тиргәнә токтаны идәнгә атып бәрде, янәсе әнкәйне эшкә куа инде. Мин аш елап утырып калдым. Әнкәй эшкә чыгып китте. Заманы шул иде, диярләр кемнәрдер. Ә мин явызлыкны заманга сылтамас идем. Явыз кеше ул бу заманда да явыз. Сталинны гаеплиләр. Сталин бит күрәзәче түгел, 2000 чакрымнан күрергә. Әнкәйнең Зәйтүнә исемле сеңлесе дә сугыш вакытында 14 чакрым йөреп, 10 класс бетергән. Ул вакытта 10 класс беткән кешеләр бик белемле булып исәпләнә иде. Шуңа чәчү вакытындамы, урып җыю вакытындамы аны үлчәүче итеп куйганнар һәм дә эш хакына капчык ярым агырыш биргәннәр. Әлбәттә, шуңардан әнкәйгә дә өлеш дигән. Әнкәй Исәнбайга барып алып кайтты шул арышны. Күршеләргә кереп ярма ташында ярып, миңа аш пешерде. Инде ул ашның тәмлелеге, "Кайчан соң әнкәй ашны ишеп бетерәбез?" дип кабатлыйм да кабатлыйм. Әнкәйнең тәмам ачуы килгәндер инде. Башка берне түкеп тә алды. "Ул ашны хәзер бетергәч, яңадан нәрсә ашарбыз соң? Сиңа нигә хәзер үк ишеп бетергә кирәк?" ди. Мин савытын ялар идем, ярмасын, дим. Яңадан кәҗәбез дә булды. Сөте бик куя иде. Әнкәй көтүче савып эчә дип әйтә иде. Күрше апа сөтен майын иреннән яшереп безнең базга кертеп куя. Чөнки аның ире икенче бер яшь кыз белән йөридиләр иде. Мин аш булсам да тими идем аның сөтенә, кешелеккенә тияргә ярамаганны аңлый идем. Җәй көне әнкәй мине үзе белән пешәнгә йөртеп бара. Чөнки колхоз пешәнчеләрне аш пешереп ашата иде. Олай ит булмаса да үлән ашаган белән бер түгел инде. Шулай бер көнне яңгыр явып кына үткән иде. Юл аркылы чыгып барганда акча таптым. Саный белмим, кызыллы, яшелле акчалар. Кызылын күрше кызы сорап алды, ул миннән күпкә зур иде. Мөгаен акча саный белгәндер. Яшелләре 1 сумлык акчалар икәнен белдем әнкәйдән. Акча төсен күргән юк инде ул. Әткәй сугышта үлгәнгә 40 сум акча бирәләр иде, әмма аны кулга бирмиләр. Налогка тотып алып калалар. Бер көнне магазинга шикер китергәннәр дигән сүз чыкты. Теге 2 берлекне тоттырып, әнкәй мине дә җибәрде лавкага. Барып керсәм, шикер сатылып беткән. Капчык төбендә кымы гына калган. Сатучы шуны миңа үлчәгән булды. Яулыгыма салдым да почмагына төреп бәйләдем. Их, тәмләп карыйсы килә, тәмен беләсе килә шикернең. Түзмәдем, яулыкны шишеп, телемне генә тидереп карадым. Башым әйләнеп киткән кебек булды. Шушындый да тәмле ризык бар микән дөньяда, дип уйладым. Кайткач инде әнкәем сатучыны тирги башлады. Балачагыны алдап, уятсыз, аз үлчәгән, ди. 1947 еллар иде микән. Җәй көне әнкәемнең нык итеп үкчәсе шиште. Сызлауына һич шыдый алмый елый, ә бригадир эшкә куа. Авылда врач та юк, районга да барып булмый. Ачлы, туклы, кыш чыккан атлар көне-төне эштә. Әнкәй ай ярым җафалангач, ул шеш үзе тишелеп бакты. Элек бит кыш төсле, җәй төсле иде. Без балачагы базы буенда кояшта кызынып су кереп рәхәтләнәбез генә. Базының теге ягында җиләклек, менә шулар давалагандыр инде. Кышын туңып чыккан тәннәребезне, җаннарыбызны. Әткәйемнең энесе Куддус абзыкай әнкәйне бик ихтирам итә иде. Гомумән әткәйнең туганнары әнкәйне гел үз күрделәр. Әнкәй дә уларны бик ярата иде. Әнкәй яраткач, мин дә аларны бик яраттым. Шул Куддус абзый, мин аны төпчек абзыкай дидем. Җиңги, син монда җафа чигеп торасың. Әйдә Свердловскига киттек. Мин сине эшкә кертермен, тамагың тук булыр. Соңра кызыңны да үз яныңа алырсың дигән. Тик әнкәйнең паспорты юк. ЗАГС язуларын өй түбәсенә мендереп куйган да, тышкан ашап бетергән. Җибәрмим бер каяда, дип председатель кырт кискән. Әнкәй, бирмәсәгез бирмәссез, мин барбер әтәйдә тормыйм. Исәнбайга кайтып китәм, дигәч кенә авыл советында эшләгән Кәшифә апа документларны тутырып биргән. Бу мин 1нче класска укырга кергән 1949 ел. Әнкәй фуфайка тектерде. Өстә фуфайка барын, тик яланаяк. 1нче мәртәбә ипи салдык.
Инде ул ипинең тәмлелеге. Укып йөрибез шулай. Бер көнне җыр дәресе булды. Үзебезнең укытучы Исламов абый каядыр киткән, аның урынына избаш булып эшләгән Фәния апа керде. Кемнәр җырлый белә дигәч, минем белән бергә утырган Фәвәдә әйт әле күбәләк дигән җырны җырлады. Аннан соң мин кулымны күтәрдем. Җырла Вениса диде. Ал урыйлар, гөл урыйлар атларның муенына, син кирсәң дә мин кирмәем ятларның куенына, дип җырлап бетүгә, Фәния апа көлә-көлә класстан чыгып та китте. Кайткач, мин бүген дәрестә җырлаган идем. Ялгыш җырладым бугай, диде Әнкәйгә. Кулымдагы йөзегемнең исемкәе Клара, яшәсен совет власте, көннән-көн алга бара, дип җырласам, дөресрәк булыр иде. Әйе, Әнкәй, дидем. Мин беренче классның беренче чиреген беткәч, без Исәнбайга күчеп кайттык. Ул да булса Әнкәй шәһәргә китәргә җыенган икән. Аннан ул кире әтәйгә кайтып, әткәйнең туганнарына ярып Свердловскига китәчәк. Исәнбайда беренче төнне үк төш күрәм, Әнкәйне төрмәгә ябалар икән дип. Куркып, кычкырып елап уяндым. Әнкәй сикереп торып кочагына кысты да кычкырып елый башлады. Кемнең бердән-бер баласын ташлап китәсе килсен инде. Аны елап узатып калдык инәкәем белән. Әнкәй китүгә дә кызамык белән шул тиклем каты авырдым, ничек терелгәнмендер. Аякка кияргә чабата бар иде, оек башта. Күлмәгем генә тузды. Төпчек апа үзенең итәген бирде. Агапа, Әнкәйнең уртанчы сеңлесе, кулдан күлмәк тегеп кидерде. Кыш көннәре салкын, ягарга юк. Агапа фермада сыер сава. Мин көн сайын төнлә чана тыртып салам урларга бара идем. Салам җылысы гына күпмегә җитә инде. Яз җиткәч ындырны шыкый башлыйбыз, ширигән бәрәңге эзлибез, кәлҗимә дия идек. Ул шул тиклем дә тәмле сымак иде. Беренче май бәйрәмнәре исемдә аеруча уелып калган. Демонстрация шундый күңелле, кызыл флаглар җилферди, иң зур шатлык шул. Демонстрациядан соң безне җыеп ашаталар иде. Ипи, аш, чәй бирәләр. Бер вакыт күрше малае Тимирҗан да олы мис күтәреп килгән булган. Ул әле укырга кирмәгән иде. Мисен корсагына кыблаган, башын коймага терәгән, елый. Укымагач, аңа аш юк. Бәлки, аңа игътибар да итмәгәннәрдер. Әнкәйемне төпчек абзыкай эшкә керткән, эшли башлаган. Эш авыр, акчаны бик аз түлиләр дип хаты килде. Бер класс белеме дә булмаган, нинди яхшы эш инде аңа. Күпмедер вакыттан Әнкәйнең посылкасы килде. Инде шул тиклемдә матур ситсы салган, агапа аңардан барыбызга да күлмәк текте. Әнкәй тагын җибәреп торды посылкаларны. Посылкалар килсә дә, посылка Әнкәй түгел бит инде. Шул тиклемдә сагындык, инәкәй белән икәүләп елап та алабыз. Ел ярымнан артык вакыт үтеп китте. Урамда бала-чагалар уйнап утырабыз. Басу капкасында кемдер күренде. Гайнисафатта йөгерә. Фатиматтай, сөенче кызың кайтты дип кычкыра. Мин сөенгәнемне дә хәтерләмим, чөнки каршысына йөгереп бара алмадым. Бик зур шуан чыккан иде. Атлый да алмый идем. Башта Әнкәйне йөгереп барып Галия кочаклады. Галия күрше кызы. Нигә башта Галияны кочакладың дип мин үпкәләгән булдым. Әнкәй бизәкле, косынка бәйләгән, өстендә матур күлмәк, фуфайка, шикәр, чәй алып кайткан иде. Элек отпуска 12 генә көн иде. Аның 3 көне кайтырга, 3 көне барырга. Хәзерге кебек тызбыз чапмыйлар иде машиналар. Башта поездда, аннан Сөләйман дигән пароход белән Сарапулдан Груздевкага 2 тәүлек кайтам, дип сөйли иде Әнкәй. Груздевкадан 18 чакрым җәяү. Җәйге каникул вакытында Әнкәй мине дә алып китә иде шәһәргә. Бөтенләйгә үз янына алыр иде. Торыр урыны юк. Үзе дә кеше өстендә генә. Бер бүлмәдә 3 кеше яшиләр. Уку елы башлануга тагын авылга кайтып китәм. 5нче класска да җиттем. Агапаны кияүгә биреп җибәрдек. Ягарга утын юк, салам юлы ябылды. Аптырап утынга барырга булдым. Киттем Пошман кулга. Күпме ботак сата кайткандыр инде, өйне җылытты. Шуннан соң утынга бару гадәткә кирип китте. Бер көн ерак бабай барса, икенче көнне мин. Әнкәй белән агапа аңа үгиләр. Димәк, мин дә үги. Мин 7нче классны бетәсе елны Әнкәйгә тулай торактан урын бирделәр. 7нче классны тәмамлагач, Әнкәй мине үзе белән бөтенләйгә Свердловскига алып китте. Тулай турак бүлмәсендә 6 кеше 6 карават иде. Мин 7нче, Нәзирә апаның малае 8нче, Полина апаның әнисе 9нче, бер тавыш гауга куптырган кеше юк. Барыбыз да дус тату идек.
Аллаһыга шөкер. Әнкәй мине русча белмәгәнгә рус мәктәбенә яңадан 7 класска бирде. Русчаны аңласам да сөйли белмим. Дөрес әйтмәсәм, рус балалары көләләр. Укытучылар да аптырыйлар икән. Математика шундый авыр фән, шикләвек кебек ширтләтә. Ә сөйли белми диләр икән. Әмма немец телен, географияларны инде шәп белә башладым. Шулай да 7-8-не тамамладым. Урал обув аяк киеме тегә торган фабрикага тегүче булып урнаштым. Кичке мәктәпкә укырга йөрим. Ярты ел эшләгәннән соң разрядымны күтәрделәр. Акчаны да ару гына ала башладым. Әнкәем пилорамада эшләде. Бу хезмәтне ул җиңел дип санады. Килгән елларда нык авыр булды дип гел сөйли иде. Хәзер экскаватор казы җирне, элек йорт сала башласалар, көрәк белән чыкканнар катлаганнарны. Шулай 2 елданмы безгә әнкәй белән икебезгә 14 квадрат метрлы бүлмә бирделәр. Аңа шул тиклем сөендек, трамвай тукталышы да якын. Элек йортлар күп төзелә иде. Завод тагын йорт төзеде. Эшчеләргә фатир бирделәр. Зур бүлмәләрдә бушады. Әнкәйне ияртеп заводка бүлмә сорарга киттем. Әнкәй авызын ачарга гына да өлгермәде. Директор: "С Хабировой вопрос решен. Нет комнаты", димәсенме? Хәзер минем авыз ачылды. "Подождите", мин әйтәм. "Вы что на своего рабочего кричите? У вас на двоих с женой 4-комнатная квартира, а нам на двоих 10 квадратных метров", дим. "Сколько лет на маленьком диване сплю?" Партор кул селтей ымлай: "Китегез чыгып, булар", дип пышылдый. 2 көн үткәчме әнкәй кош тоткандай сөенеп кайткан. Хабировага 18 метрлы 36 бүлмә дип исемлек илгәннәр прохатныйга ди. Инде шатлыгыбыз ишебезгә сыймый. Аннан суыткыч алдык. Аны ул вакытта бик зур танышлык белән генә алып була иде. Телевизор алдык. Газда бирделәр. Эссе суда. Гомумән без үзебезне бик бәхетле итеп тоя идек. Эшлим, укыйм, арый идем инде. Шул вакытларда сәламәтлегем бик акшады. Ирләре сугышта үлгән тол хатыннарга фатир бирергә дигән карар чыкты. Мин дә йоклап ятмадым. Әнкәй русча белмәгәч, бар җиргә дә мин йөри идем. 10 классны тамамладым, Аллаһыга шөкер. Аннан соң инде 1 еллык бухгалтерлар курсы биттем. Тик бухгалтер булып эшләмәдем. Бу эшкә күңелем ятмады. Болай да эшләгәнем үземә җитә. Бу чор тормышымны бәйрәм итеп кабул иттем. Дусларым күп, барысы да әйбәтләр. Элек тәмәке тартып, аракы эчеп йөргән кызлар юк иде бит. Булса да, меңгә бер булгандыр. Бераздан техникумга да кергән идем. Бәхетсезлеккә каршы диләрме, башым нык сызлый башлады. Врачлар: "Сиңа укырга ярамый", диделәр. Уку белән хушлашырга туры килде. Озак көттермәделәр, әнкәймә үзе эшләгән заводтан 1 бүлмәле фатир бирделәр. Әмма ул тукталышка ерак кына иде. Шуңа без аңа бик үк сөенмәдек дә. Отпуск алып әнкәем авылдан урап килде. Инәкәйбез нык ширләгән. Ни дисәң дә 80 яшь, дөнья көтүе авыр карт кешегә. Мин инәкәй белән әткәйне карарга кайтып китәм, диде әнкәй. Пенсияга чыгарга 1 ел чамасы гына калган иде аңа. Мин инде озакламый фатирны алыштыру чарасын эзли башладым. Ул вакытларда торакны сату алу мөмкин түгел, алыштырып кына була иде. Көч хәл белән алмаштырып, 74-нче елда Уфага кайттым. Хәзер инде әнкәем, инәкәем янына сагынган сайын кайтып килә башладым. Отпускымда туристик юллама белән җылы якка бардым, санаторийларга йөрүштөрдем. Уфага килгәч, гидравлика заводына эшкә урнашкан идем. Әллә урын алыштыру килешмәде. Гел генә авырый башладым. Ул вакытта больничный бик биреп бармыйлар. Температураң югары гына булмаса, ничек кенә чирләсәң дә эшләргә кирәк. Эшче куллар дефицит иде ул чакта. Шулай да сәламәтлегем бик какшап киткәч, операция эшләтергә туры килде. Аннан соң 4 ай санаторида булдым. Әле килеп үлим дә, үз гомеремдә тазалыкка һич туймадым. Әнкәем полиатриттан җәфалана башлады. Инәкәем дә авырып китте, хәтерен җуйды. Беркем дә мәңгелек түгел шул. 88 яшькә җитеп, инәкәем бакыйлыкка күчте. Миңа инде аяк астында җир убылган кебек булды. Кайгымны әзрәк булса да таратыйм дип отпуск алдым да Мәскәүгә китеп бардым. Юк, андый зур кайгыны Мәскәү генә басамын инде. Әле дә ел язам шушы юлларны. Елда менә 30 ел була ул гүлгәнгә хәер бирәм, Коръән укытам. Ул минем гел исемдә. Инәкәй үлгәч, ерак бабай, инде ничек мин бер үзем торырмын дип елый башлады. Әнкәй аны кызганып тагын авылда турып калды.
Үги булса да, жәл бит. Ерак бабайны үзенең кызы да чакырган иде. Анда бармады. Үз дөньяң бит инде. Тагын 10 ел әнкәем ерак бабайны карады. Ул үпкәсенә салкын тиеп, 100 яшькә җитәргә ничәдер ай калганда вафат булды. Ерак бабай 6 яшендә ятим калган, 14нче елда пленга эләккән, 6 ел Германиядә яшәгән, аннан гражданнар 2нче бөтен дөнья сугышлары, кыскасы бик күп кыенлыклар күреп, 99 ел яшәде. Хәзер инде әнкәй бөтенләйгә минем янга Уфага күчеп килде. Шулай да җәйгелеккә күршеләрен, дусларын сагынып, авылга кайтып килә иде. Мин шигырьләрдә яза идем. Язам да әнкәйемә укып күрсәтәм. Белеме булмаса да күңеле белән тоя идеме. Монысы җыр инде, монысы шигырь. Җырга бармый дия иде. Хәтере бик яхшы иде шул. Мин бер әйтсәм шундук отып ала иде. Кайсы илнең башкаласын сорама, белә иде. Хоккей корырга ярата, кино артистларын исемләп белә иде. 2005 елның 14 майында әнкәем дә дөнья белән хушлашты. 4 айдан 88 яшь тулган булыр иде аңа. Әнкәем мәрхүмә хәтерен дә югалткан иде. Соңга таба сорый иде. Минем исемем ничек? Белмисеңме? Дип. Синең инәң юкмыни соң ул? Дигән чаклары да бар иде. Миңа рәшәткә алып булашма? Әнә, келәтне илтә куй дия иде. Гәүдәгә бәләкәй генә булса да, ул үзенә буйсынганны ярата иде. Бик талапчан булды. Миңа бит инде 60 яшь, син һаман да мине өйрәтәсең дисәм, «Бәй, Виниса, сине кемдер тәрбияләргә тиештер бит?» дия торган иде. Мин тиз онытучанмын. Шуңа да ул мине, «Менә бу башың белән ничек 10 ел укыдың?» дип шелтәле иде. Әнкәем әткәемә гомергә тугры булып калды. Кунакка да бергә бара идек. Свердловскига күчеп киткәндә миңа 14 яшь кенә иде. Мине гел үзе белән яртып йөртте. Бер чит ирнең дә әнкәгә кулын салганын күргәнем булмады. Ялгыз көннәр, ялгыз төннәр, зарыгып үткән еллар, абындырса да йыкмаган, алга әйдәгән еллар. Шатлыгың да, борчуың да, мин инде ул, мин кызың, икәү бергә җитәкләшеп үткәнбез гомер юлын. Багышлагансың үзеңне миңа җан җимешеңә, шундый гына бәхет синең дигәндер өлешеңә. Шушы шигырь юлларын язган идем әнкәемнең 80 яшенә. Дөнья булгач төрле чаклар була, катырак бәрелгән чаклар да булгандыр инде. Олай үзем беренче тиргәшә башламый идем. Әнкәем бик изге, ярдәмчел иде. Үзе талапчан, кискенрәк кеше булса да, бәләгә дучар кешеләрне бик кызгана, ярдәм итәргә һәрчак әзер иде. Артык та гадел булды. Урлашканны, алдашканны бер дә яратмады. Әнкәемнең бер гөнаһы юктыр Ходай алдында, дип уйлыйм үземчә. Инде урыннары оҗмакта булсын, безнең өчен җан атып, гомер кичкән газизләрдән газиз әнкәйләрнең. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт, дусларым. Исән чакта белик кадерләрен, газиз әниләребезнең. Инде кемнәрнең әниләре бакыйлыкка күчкән, урыннары оҗмакта булсын, тар каберләре киң булсын, яткан җирләре йомшак булсын, караңгы гүрләре якты булсын. Безгә исәннәргә саулык, сәламәтлек, бәхет, шатлыклар гына теләп ятсыннар. Амин. Исән сау булыгыз, кадерле дусларым.